Энергетик мәдәният сарайында тантаналы чара район башлыгы Донецк һәм Луганск халык республикаларында махсус хәрби операциядә катнашкан егете Егор Давыдовка батырлык өчен медален тапшырды. Батыр егет тәрбияләп үстергән өчен әти-әнисенә, укытучыларына рәхмәт сүзләрен җиткерде. Хотел бы благодарить родителей, отца, маму за воспитание сына, окружение родственников. То, что рядом парень такой вырос, значит, и, конечно же, одним из первых, еще раз говорю, приняли решение об участии в данной военной специальной операции. Тантанада шулай ук район хәрби комиссары Ойрат Аглемҗанов катнашты. Герой егетебез белән горурлануын билгеләп үтте. Егор Давыдов взвод командиры урынбасары булып хезмәт итте. 18 яшендә хәрби хезмәткә алына. 1 ел хәрби бурычын үтәгәч, контракт төзеп, хезмәтен дәвам итә. Сержант дәрәҗәсенә кадәр күтәрелә. Медаль тапшыру тантанасында махсус хәрби операцияләрдә батырларча һәлак булган поручик егете Дмитрий Милочкинны 1 минут тынлык белән искә алдылар.